кеше булыр өчен башта дисциплинаны тәрбияләргә кирәк. Хәзер яхшы татар театры бармы? Әлегә күрмәдем. Кабул итә алмыйм барыбер. Яра, мин сиңа рөхсәт итәм, кабул итмәскә. Минем кебек аюдан да биюче ясый ала торган система бер яктан. Синеңчә син аю. Мин биюче түгел, аларса мин хәрәкәтче булсын. Сүгенү сүзләре театрда кулланыла аламы? Хәтле банально инде, ну кызыклы. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта перформер, биюче, хореограф һәм актер Нурбек Батулла. Сәлам. Сәлам. Сиңа үзеңә кайсы атама күбрәк ошый? Һәм үзеңне кем буларак билгелисең? Кеше. Бер сүз белән булса кеше. Ая. Мондай оригиналь җавап булуы без әлбәттә көткән идек. Юк, бигрәк банальный җавап. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Бүген салкын, ләкин кояшлы. Салкынча. 15-12 градус. Әйе, салкынча. 30 булса салкын. Без Эрмитаж паркында, Эрмитаж бакчасында очрашабыз. Ничек әлеге урынны сайладың? Белмим, миңа бу урын күптәннән ошый. Әле элек монда каралмаган вакытларында мин хәтерлим, чөнки мин үземнең тормышымның бер шактый зур өлешен менә монда Маяковский урамында үстем. Һәм минем кайвакыт юлым шушы Эрмитаж бакчасы аша үтә иде. Ул вакытларда әле бу бакчадан йөрү бик куркыныч иде, чөнки ул бердә каралмаган, монда утлар юк иде. Мин никтер әле дә куркам кешеләр моннан. Әйе, бу гомумән шомлы урын, чынлап та әле аның борынгы тарихы да шундый, монда бер рус мирзасының утары булган. Һәм ул үзенең хезмәтчеләрен шулай җәзалап үтерә торган риваятлар булган. Һәм монда хәзер привидениялар, җиннәр йөри дип сөйлиләр. Ул дөрес. Шуннан да. Әйе. Шуңа күрә мин бу урынны сайладым. Һәм агачлар да менә шуңа теге туры үсми, төрле формаларда дип язалар, ләкин без карадык, туры агачлар да бар дигән фикергә килдек. Шулайдыр әйе. Ну, һәр хәлдә бу бакча бик иске, борынгы агачлар икәне күренеп тора. Кичә утыртылган агачлар түгел. Әйе, һәм менә монда элеккерәк инде телефоннар, интернет булмаганда, кешедә менә Эрмитаж бакчасында очрашабыз дигәндә, менә бу арка билгеләнгән һәм гел биредә очрашканнар, бездә синең белән биредә очраштык. Мин бер шәхси сөйләшүдә ишеттем, белмим, мин аны әйтә аламдырмы, юктырмы, хукукым бардырмы, ләкин шулай да әйтеп карыйм. Син булай дисең. Мине хореография клиентына әтием бирде. Башта мин бик ачулы идем, ләкин хәзер мин рәхмәтле, чөнки мин һөнәрле булдым, дидең син. Мин дөрес диярлек, ләкин мин ачулы булганымны хәтерләмим. Яратып кирдең башыннан ук. Әйе, мин әти миңа бит сайлау мөмкинлеге бирде. Ул миңа ике мөмкинлек тәкъдим итте. Берсе аның татар-төрк лицейына укырга керү иде, икенчесе балет мәктәбенә. Мин үзем сайладым балет мәктәбен. Мин ни өчендер сиңа анда авыр булгандыр дип уйлыйм, чөнки барыбер хореография училищесы һәм балет бүтән сәнгать төрләре чагыштырсаң, миңа калса, менә анда система, анда катгый ниндидер кагыйдәләр, син барыбер бик ирекле кеше белән ассоциацияләнәсең. Менә анда системада сиңа ничек иде? Ну, өйрәнәсең, ул бик мөһим. Иркен кеше булыр өчен башта дисциплинаны тәрбияләргә кирәк. Һәм шуңа күрә бу бик яхшы дип уйлыйм мин. Син башта ничектер бер калыпларда яшәргә өйрәнергә тиеш, кагыйдәләрне тотарга, дисциплинаны үзеңдә тәрбияләргә, аннан соң инде иркенлек эзләргә дә була. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына керәсең, һәм анда ялгышмасам 3 ел эшлисең. 5 ел эшлим. 3 елы мин тулысынча театрда утырып эшләдем дисәң була. Тагы 2 елны мин Петербург белән театр арасында йөреп эшләдем. Менә моннан китүең шул Петербургка күчүң белән бәйле идеме? Яисә балет системасын шулай ук диге. Юк, башта бер нинди системага каршы көрәшү дигән уйлар юк иде. Мин ничектер укуны дәвам итәргә теләк бар иде. Һәм 3 ел эшләп алганнан соң мин
ул теге шундый табигый үсеш инде. Син башта үзең бийсең, андан соң балетмейстерга укырга яки укытучы булырга укырга кире аласың. Ничек уйлыйсың, ул вакытта менә Питерга китмәгән булсаң, әле дә балетта булыр идеме? Белмим шул, минем ничектер холык бик озак бер эштә эшли торган түгел. Китмәгән булсам да, берәр нинди башка юнәлеш, берәр башка төрле эш тапкан булыр идем дип уйлыйм. Һәм син Петербургка укырга керәсең. Һәм син бер интервьюда булай диәсең, мин Петербургка качтым. Нәрсәдән качасың? Шулай дигәнмен да. Кашу булгандыр инде, барыбер монда әти-әни белән һаман әти-әни канаты астында яшәү, шундый теге комфорт зонасыннан качу беренче яктан. Икенче яктан мин монда үземнең булган уңышларны барсы да бәлки минем фамилияма бәйле дип уйлый башлаган идем, бәлки әти шундый мәшһүр кеше булганга, бәлки минем уңышларым шуңа бәйледер дип, Петербургта минем фамилия бер кешегә дә бер нәрсә, бер нинди мәгълүмат бирми минем фамилия, шуңа күрә мин үземне шулай сынап карыйсым килде. Аннары инде шулай да кайтасың кире. Мин әле вуз алыштырам. Актерлыкка күчәсең. Мин 2 тапкыр үземне сынадым, беренче тапкыр. Бу үзеңне эзләү идеме? Әлбәттә. Менә мин инде беренче вузда укый башлаганда, ул консерватория иде. Шунда инде ничектер мин үземә яңа юнәлешләр ача башладым. Һәм бию турында әйтәсең инде, бию, сәнгать, һәм инде мин консерваториядә миңа кызык түгел икәнен аңладым да, мин аны ташлап икенче уку актерлыкка. Һәм актерлыкка укып бетерәсең син. Аннары барыбер кире биюгә тартасың. Әлбәттә хәзер ул ниндидер теге смесь дип әйтим инде. Актерлыкта бию да хәзер синең язмышыңда кушылган, һөнәрең дә шуның белән бәйле. Ләкин барыбер үзең күбрәк биюгә тартыласыңдыр, яме? Мин алай ныклап аермас идем. Минем төрле берләргә тартылам, мин актерлык сәнгатендә бик яратам. Һәм барыбер һәр биюче, яхшы биюче, ул актер булырга тиештер. Һәр бию ул бик кичкенә генә спектакль. Теге 3 минутлыгында алсың. Төрле юнәлешләр бар, Хәзер заманча биюдә бар, менә бөтенләй ул якны ничек инкар итүчеләр дә бар. Чиста физикага корылган, чиста тәнгә корылган, бер нинди психологик яссылыксыз андый эмоцияләрне күрсәтүче. Эмоцияларсыз, Үзең ничек карыйсың? Биомеханика. Минем темперамент башка төрле. Мин теләмәсәм дә эмоцияларым үзеннән-үзе кушыла. Син кире Казанга кайтасың. Сине монда яшь тамашачы театрына чакыралар хореограф буларак. Дөрес. Ләкин син монда кайтканда кире Питерга барыбер китәм дигән уйлар белән кайтасың дип укыдым мин. Юк. Син инде Казанга кайтырга дип кайттым. Мин теге ара-тирә каядыр барып килгәнем. Белемнәрне үстерергә, кешеләр белән аралашырга, сәяхәт итәргә. Булай мин монда төпләндем дип уйлыйм үземне Казанда. Ул вакытта менә анда калырга ниндидер ниятләр, хыяллар булмадымы? Юк. Казан шул хәтле алга киткән шәһәр, мин үземне ниндидер зур үсешләрдән баш тартам дип хис итмәдем. Ниндидер анда мөмкинлекләрдән баш тартам дип туймадым. Миңа хәтта киресенчә Казанда мөмкинлекләр күбрәк тоела иде. Барыбер син бик милли җанлы кеше бит. Барыбер шул милләт бәлки тарткандыр. Ансы да бар инде, мине ул тема кызыксындыра. Ул Петербургта аның тамашачы, андый теманың тамашачысы әзрәк дип уйлыйм. Шуңа күрә безгә үз-үзебезне аңлау темасы монда актуаль, мөһим, монда кыйммәт. Шуңа күрә ансы да бар әлбәттә. Һәм син үзең әйтәсең, бик яхшы остазга эләктем дип. Ул инде ничек язмыш булгандыр. Чөнки мин теге әллә ни сайламадым, язмыш миңа үзе шулай китереп эләктерде. Ул мастерствойга, ул остаханәгә. Хәзер инде менә укып бетергәч, еллар узган саен мин аның ниндидер шул язмыш икәненә ышана барам. Питерда укуны һәм теге уку сыйфатын син ничектер шулай дип яратып искә аласың. Хореография клияты турында бик аз сөйлисең, нәкъ эмоцияләр ягыннан. Ничек искә аласың? Җылы хисләр белән. Клиятнымы бездәге?
Анда бик ничек әйтергә буталчык хисләр. Бер яктан әлбәттә аның уңай яклары бик күп. Ул минем кебек аюдан да биюче ясый ала торган система бер яктан. Синеңчә син аю? Ну мин бераз агач инде. Мин әгәр училищеда укымаган булсам, мин бөтенләй бии алмый торган кеше булыр идем. Мен шуңа күрә минем буталчык бер яктан бик уңай яклары да күп. Икенче яктан укыту ягыннан син әйтәсеңме? Икенче яктан инде бигрәк искечә инде. Менә кызганыч ки, әле менә мин укып бетергәнгә дә бит ничә ел? 17 ел. Анда бер нәрсә дә үзгәрмәде. Ә ул бик мөһим 17 ел. Бик күп яңа методикалар дөньяда ачылды, кешенең тәне буенча ниндидер белемнәр артты. Алар кызганыч ки кулланылмый һәм мин булай тәнкыйтьләгәнгә минем укытучыларым инде алар үпкәләделәр инде күптәннән. Мин аларны да тәнкыйтьләмим, мин системаны тәнкыйтьләйм. Чөнки яшьләр килер иде, но яшьләргә андагы хезмәт хакы җитми, яки анда шартлар туры килми. Шуңа күрә инде һаман олы буын элеккегечә укыта. Һәм акылса олы буын барыбер теләми дә әлеге системаны үзгәртергә, чөнки алар өчен ул бит иң дөрес система. Ансы да бар. Иң көчлесе һәм иң аларга аларның остазлары ничек биргән. Кызганыч ки, шундый буталчык хисләр бер яктан уңай яклары да күп, икенче яктан тәнкыйтьләр яклары да күп. Безнең икенче китабыбыз ул Бакый Урманчы музее. Бик кызыклы урын шулай ук. Мин монда беренче тапкыр. Син ни өчен әлеге урынны сайладың? Мин дә монда икенче яки өченче тапкыр гына. Мин бил бу музей янынан узып йөридем, чөнки бая әйткәнемчә без Маяковский урамында тора идек. Балет мәктәбе монда Толстой урамында, шуңа күрә минем юлым бил шушы музей аша иде. Берничә тапкыр минем кергәнем бар иде менә шул вакытларда. Гомумән Бакый Урманчы музейын кешеләр бик әз беләдер шикелле, шуңа күрә үземә тагы бер тапкыр монда килергә сәбәп булсын дип, шуң бәлки кешеләр кызыксынып килерләр дип, шундый әз генә музейны танытырга шундый ният бар иде. Гомумән Бакый аганың шәхесе бик шундый минем өчен чиктер шундый серле, тылсымлы һәм күп кырлы шәхес. Минем күз аллавым буенча, син бик ирекле кеше һәм сәнгатьтә аеруча. Ә менә синең өчен ниндидер кагыйдәләр бармы сәнгатьтә һәм сәнгатьтә ясарга ярамаган әйберләр? Үзең өчен билгеләгән инде теге үзеңнең принципларың буларак. Яхшы сорау, катлаулы сорау. Мин хәзер аңа булай тиз генә җавап бирергә әзер дә түгел хәтта. Әлбәттә ниндидер эчке кагыйдәләр бардыр инде. Кагыйдәләрме алар, әллә сәнгать турында сөйләшсәк, әллә алар шикләрме? Шуңа күрә миңа бу сорауга булай тиз генә җавап бирүе бик кыен. Чөнки, мәсәлән, кемдер өчен ялангач тән ул шик. Минем өчен ул шик түгел, һәм менә без әлегә менә без Бакый Урманчы музейында аның аста беренче катта бар акварельләре һәм гомумән аның сынлы сәнгатендә дә ялангач тән еш очрый. Һәм гомумән сәнгатьтә ялангач тән ул бик табигый, һәм гомумән ул табигый. Без шулай туабыз бу дөньяга, һәм шулай китәбез бу дөньядан. Шуңа күрә минем өчен мәсәлән ул шик түгел. Һәм кайвакыт кешеләр әйтәләр, менә ялангач тән була ала сәхнәдә, әгәр дә аның ниндидер менә ул ничектер акланган икән, мәгънә ягыннан, идея, мәгънә ягыннан акланган булса була ала. Ә минемчә ялангач тәнне акларга кирәкми, ул үзеннән үзе матур, үзеннән үзе мәгънәгә ия һәм үзеннән үзе идеяга ия. Моны инде менә сынлы сәнгать белән шөгыльләнүчеләр бик яхшы аңлыйлар, бик яхшы беләләр, рәсем сәнгатен өйрәнүчеләр яхшы беләләр. Ирекле дип тыелган режиссерлар да алар менә әлеге ысулга ялангыч тәнгә ничектер бармыйлар һәм ниндидер аңа намеклар бар. Мәсәлән, ниндидер кием ягыннан без аңлыйбыз нәрсә әйтергә теләгәнен,
Ләкин менә шулай ук ниндидер аларның бар шул бер сызыгы һәм ул сызык аша алар үтмиләр. Ну бу татар милләтенә генә хас проблема түгел. Бу безнең Россиягә хас проблема һәм Россиягә гына түгел дә, бәлки көнчыгыш илләргә хас табудыр дип уйлыйм. Безнең өчен һәм безнең якларда яшәүче кешеләр өчен бу ниндидер аеруча бер табу булып санала. Темалар ягыннан Темалар ягыннан тыелган темалармы? Ну, мәсәлән, син әлеге темаларга театрда сөйләмәс идең. Әлеге темаларга бию куймас идең. Үз иҗатыңда аларны чагылдырмас идең. Белмим, менә миңа кыен хәзер әйтү, мин әзер түгел бу сорауга җавап бирергә. Минем башымда андый исемлек юк. Мин үземә кызык булган темаларны өйрәнәм, һәм шул өйрәнгән темаларым буенча эшләргә тырышам, иҗат итәргә тырышам. Шуңа күрә миндә ниндидер башымда әзерләп куйган тыелган темалар исемлеге юк. Һәм минем бер вакыйганы искә төшерәсе килә. Сез Туфан белән театраль импровизация ясыйсыз, Кореев театрында була бу. Һәм аннан соң әлеге чара үткәч, аның өчен гафу үтенәсез, чөнки әлеге импровизациядә сүгенү сүзләре кулланыла. Менә синеңчә сүгенү сүзләре театрда кулланыла аламы? Һәм менә ул вакытта сезнең гафу үтенүегез ул менә башка кешеләргә зыяны килмәсен дип, мәсәлән, яисә кушылган әйбер ул була ала, чөнки без бөтенебез системада. Бу генә үзебездә ирекле хис итмәсәк тә. Яисә чыннан да сез моны юк, театрда алай булырга тиеш түгел иде дип. Юк, без гафу үтендек һәм үз өстебезгә җаваплылыкны алдык. Гүзәл Рәмзиловна Сагитова өстеннән ул гаепне алыр өчен, чөнки аның директор булып килгән беренче елы иде ул. Һәм без аны шундый уңайсыз хәлгә һәм шундый кыен хәлгә куясыбыз килмәде. Шуңа күрә без ул гафу үтенүне һәм үз өстебезгә ул җаваплылыкны алу турында видео яздырдык. Шәхсән мин Туфанның фикерләрен ул мәсьәлә түгел генә әйтә алмыйм, белмим. Үзем өчен сөйлим хәзер. Минемчә, сәхнәдә сүгенү сүзләре бик мөмкин, чөнки алар тормышта бармы? Бар. Минем дә шундый фикер. Мин улымны балалар бакчасына озатканда, аның яныннан анда белмим, ниндидер эшчеләр яки мөһим түгел аларның профессиясы. Алар сүгенеп узып китәләр. Мин хәзер бөтен кешегә замечание ясап йөри алмыйм бит инде. Сүгенмәгез, минем балам монда бар дип. Яки поездда барганда, плацкартта син барасың. Яки кафега. Теләсә кайда без моны ишетәбез. Нишләп алайса сәхнәдә ярамый? Әншә бу 200-ллеккә китерә. Миңа калса бу әле тирән юньдә булу гына түгел, гомумән менә культурный код дип әйтәбез бит. Ул безнең культурный кодка кергәндә шул бар ниндидер пословица, поговорки һәм бар сүгенү сүзләре. Һәм бу миңа калса аерым жанр һәм аерым юнәлеш буларак та. Аның гомумән тирән мәгънәсе бик кызыклы. Рус мәдәниятендә әле ул христиан диненә хәтле булган дин карашлары буенча бу сүгенү сүзләре нашар әрлахлардан, нашар энергиядан чистартырга булган, чистартыр өчен булган. Шуңа күрә аның асыл төп мәгънәсе дә бик яхшы. Хәзер бөтен үзебездә булган нашар энергияны шул сүзләр аша. Бик күп нашар энергия безнең мөхиттә, шуңа күрә кешеләр гел сүгенеп сөйләшергә мәҗбүр. Ләкин сүгенмәгез, матур әдәби телдә сөйләшегез. Бу турда мин нәрсә әйтәсем килә, әгәр дә инде синең сүгенү сүзләре ул автоматизмга керә икән, бу бик нашар. Әгәр дә син менә шушы мизгелдә уйламыйча ул сүзләрне куллана башласаң, бу бик нашар. Әгәр дә ул синең кулыңда ниндидер бер корал икән, шулай ук иҗади корал, сәнгать коралы булырга мөмкин. Бу икенче нәрсә, бу икенче мәсьәлә. Әгәр дә мин үземнең ниндидер, әйтик, изге, ниндидер, игелекле үземнең фикеремне кешегә җиткерер өчен менә шундый үткен, очлы, куркыныч корал таләп итә икән, монда инде бу максатлар, бу чараларны аклый дип уйлыйм. Әлиф спектакль өчен сез алтын битлек аласыз. Һәм Әлиф спектакле менә шул хәзер
сен булган юнәлештә синең менә беренче шундый зур спектакль дип әйтү дөрес буламы? Менә эксперименталь, ниндидер барыбер импровизация өлешләре белән зур ниндидер аудиторияга чыккан спектакльләрдән. Минем өчен минем шундый аңлап үзем атлап бара торган иҗади юлым Мой Нуриев спектакленнән башланды. Минем өчен шуңа күрә Әлиф ул киләсе адым дип әйтер идем. Бик мөһим адым әлбәттә, ләкин Әлиф өчен мин үз-үземне шул Нуриев аша әзерләдем дип уйлыйм. Минем тирәнрәк китсәк инде Нуриевка мин үземне Бие Хайбулла спектакле аша әзерләдем. 19 яшьтән, 20 яшьтән ясаган беренче спектакль иде Илгиз Зәйнев белән Занбергә ясадык. Ул инде минем шул училищеда өйрәнгән 6-7 биюым бар иде. Репертуарда шул репертуарны ниндидер бер уртак сюжетка китерү. Шундай формада булды инде. Әлиф спектакленең барлыкка килү тарихы да кызыклы. Мин дөрес мәгълүмат тапкан булсам, син киләсең Туфанга кастингка, Тюзга. Һәм ул сине башта алмый. Миңа нормаль артистлар кирәк дип әйтә. Һәм мин Туфанның алай әйтүен күз алдыма да китерә алмыйм. Юк, мин аны бик аңлыйм, чөнки ул әйтте миңа, мин ненормальный артистларны күп җыйдым инде. Хәзер нормаль, Мондай контекстта булса, һәм аннары шулай да ул сиңа барыбер яңадан чыга һәм сине чакыра әлеге эшкә. Шулай булдымы? Шулай диярлек, без әле бергә аның белән рус тюзында мин хореограф буларак катнашкан идем анда Страсти Семен Семенович спектаклен куйдык бергә һәм шул спектакльне куйган вакытта ул тәкъдим итте Әлиф идеясын. Һәм монда инде идея ягыннан да сез бергә ничектер моны эшләгәнсез һәм бергә шундый нәтиҗәгә килгәнсез дип әйтелә. Марсель Нуриев анда зур өлеше бар. Әлбәттә Эльмир Низамов һәм менә тән белән эшләүдә инде Марсельсыз булай килеп чыкмас иде. Һәм сез алтын битлек аласыз. Һәм сез бит инде барыбер рок йолдызлары, миңа калса рок йолдызларына менә эффект отсутствия һәм ниндидер менә андый титуллар, исемнәр аларга кирәкми. Безгә бирделәр аны. Biz boş tartmadık indi. Татарстанның 90% режиссеры һәм актеры хәзер алтын битлек дип аны турында хыялланып утыра. Дураклар. Бер караганда икенче караганда кешенең нәрсә инде ул? Миңа калса артистка бу бик аңлаешлы эмоция. Артистка танылу кирәк һәм титул кирәк. Банальный инде, кызык түгел. Кызык түгел, нәрсә ул фантик, аны кемдер уйлап тап, үз-үзеңә. Бездә бит шулай, үз-үзенә премия уйлап табалар да үзләре бирәләр. Һәм үзләре сөенәләр. Шуңа, бирмәсәләр әле үпкәлиләр. Ярар. Хәзер бармасың шундый менә бер алтын битлек алдың, барыбер бит инде дәрәҗә. Нәрсә генә әйтмәсәк тә, хәзер менә ниндидер тагын ул хезмәт хакын күтәрә икән. Мин шуны аңладым. Алайса сиңа файдасы дигән инде титул ягыннан булмаса да. Хезмәт хакы күтәрелде. Хәзер нинди спектакльләр өстендә эшлисең, менә Тартар спектаклен күрдем мин. Соңгы эшләрнең берсе шул Тартар. Һәм мин аның аңлатмасын укыдым. Бер нәрсә аңламадым. Үзең сөйләп кит әле. Ул аңлатмалар барсы да инде ничектер biz ул аңлатмаларны язырга мәҗбүр, ләкин алар спектакльгә аларның ниндидер катнашып бар микән, юк микән, аны тамашачы карап әйтергә тиештер. Чөнки иҗат кешесе үзе нәрсә эшләгән аңлап бетерергә мәҗбүр түгел. Ул тиеш түгел. Менә мин бу фикерем белән синең килешмим, аны инде бер интервьюда ишеткәнем бар. Син шулай да дисең, аннары син әйтергә яратасың, менә мәсәлән, ниндидер спектакльдә идея табалар ди. Аны режиссер салырга, менә ул идеяны табырга һәм спектакльне ясаганда ул идеяны булдырырга мәҗбүр дә түгел, аны аннары критиклар таба дисең. Критикның эше шул. Ни өчен алайса ясаласың
иҗат һәм театр һәм бию. Аны иҗат кешесенә сорарга кирәк. Ни өчен син бийсең? Ни өчен син театр? Ни өчен син бу сыннарны ясыйсың? Ни өчен син рәсем ясыйсың? Ул эчке импульс. Менә миңа калса, менә мин хәзер биемәсәм, булдыра алмыйм. Мин хәзер бу сынны ясамасам, менә Бакый агадан сорарга кирәктер. Ул мәрхүм инде, ләкин бәлки аның анда җаваплары бардыр. Ничек менә кеше уяна да, миңа калса бу бик эгоистик як. Ну, бер яктан менә без иҗат кешеләре барыбер теге халыкка хезмәт итә, аны ниндидер яңа мәгълүмат бирә, аңа идеялар, ниндидер фикергә тәрә дигеме. Икенче яктан менә синең фикерең белән барсак, ниндидер импульс туа. Һәм син шул импульс буенча иҗат итәсең. Чөнки син иҗат итәсең килә һәм үзеңне күрсәтәсең килә. Ну, үзең менә барсы да дөрес, ләкин үзеңне күрсәтәсең килә дигән белән мин килешмим. Бергә барады. Мин үземне күрсәт, син Бакыйга менә үзең күрсәтер өчен бу сәнгать әсәрләрен эшләде дип уйлыйсыңмы? Ну, миңа калса ул бары анда идея булгандыр ниндидер. Белмим. Бәлки ул аннан соң формалашкандыр. Менә син димәк, спектакльне ясыйсың. Һәм син баштан уйламыйсың тамашачыны нинди фикергә син китерәсең килә әлеге спектакль белән. Әлбәттә уйламыйм, мин үзем дә белмим. Яхшы. Чөнки миндә бар импульс, миндә нәрсәдер ташып чыга. Һәм мин ул нәрсәнедер сүзләргә формалаштырырга мәҗбүр түгел. Әлбәттә, менә андый тасвирламалар язарга туры килә анда. Пиарщиклар син әйтә, ну бер нәрсә яз инде. Шул мизгелдә укый һәм бер нәрсә аңламый. Ну син кил спектакльгә. Нәрсә турында әзрәк сөйләп кит, менә синең нинди импульс иде? Элекеге эшләргә хас булмаган ниндидер яңа коралларны өйрәндек һәм шул кораллар белән эшләдек. Нинди кораллар ул? Ну маскалар, анда бар безнең персонажлар, элек супергеройлар костюмында анда яңасын күрдем. Ну бу баксы да поп-арт дип атала. Ягъни киң таралган образларны үз мәнфәгатендә куллану. Аңлатмасы буенча мин аңладым, менә монда иң мөһиме сез шул образларны һәм аларның күплелеген күрсәтәсегез килгән. Бию менә ниндидер менә аннан соң баручы әйбер. Яисә менә ул бөтен оболочка бию иң бер нигезендә булган. Ну шулай дип язылган, бәлки шулайдыр, бәлки бөтен әйбер биюдер. Бәлки менә безнең хәзер белән селкенеп тору да биюдер. Бәлки. Шуңа күрә ул шикләр бик шартлы бит. Biz кайда бию бетә дә, кая башлана хәрәкәт. Ярый, алайса хәрәкәт дип атыйк. Мин биючы түгел, алайса мин хәрәкәтче булсын. Биюнең ниндидер кагыйдәләре булмау. Мәсәлән, без алабыз балет, анда бөтен кагыйдәләр бар. Һәм алабыз хәзерге бүгенге көн биюен. Анда мәсәлән, олы кеше, минем әтияни, минем әби бабай, алар аңламаячак. Бу бию инде ди, минем мәсәлән әбием. Һәм мин аны аңлыйм, чөнки ул ниндидер чыннан да хәзер селкенүләргә ашаган. Ләкин миңа әлеге бию төре күбрәк эше. Бу менә барыбер буыннар үзгәрүе белән безнең фикерләр дә үзгәрә. Һәм менә мин уйланам, хәзер бу начар түгел микән? Ничектер менә шул сәнгатьнең формасы югала. Беренчедән югалмый, балет үзе яши, һәм балет барыбер көчле. Соңгы 70-80 елда заманча биюнең ирешкән уңышлары да әлегә балетның анда уңышларын, яки тышкы уңышларын, яки аны финанслау уңышларын әле барыбер куып җитә алмый. Барыбер балет безнең беренче урында. Бер нинди формада югалмый. Беренчедән, икенчедән формасыз форма, ул да бит форма. Юк, менә мәсәлән, безнең бит инде бар генийлар, ниндидер сәнгать төрендә. Мәсәлән, рәссамнар. Мәсәлән, Бакый Урманчы, бар язучылар. Менә бар иде ниндидер кагыйдәләр, мәсәлән, без рифмадан, образлардан, ритмнан, ниндидер эчтәлегеннән аңлыйбыз. Һәм теге тарих буенча инде билгеле була бу ике кеше язучы иде. Беренчедән ул мираска кирип калган, икенчедән менә әлеге структура буенча барсаң да ул яхшы язылган. Хәзер менә ул яхшы һәм көчле
яисә көчле түгел һәм яхшы түгелне билгеләп булмый. Бар шундый фикер, имештер, менә рәсем сәнгатендә әйме кешеләр анда әйтик Рембрандт шикелле хәзер ясый алмыйлар. Шуңа күрә кара шакмаклар, кара дүрт почмаклар ясарга мәҗбүр. Ләкин бу фикер дөрес түгел, чөнки мәсәлән шул ук Петербургта һәм Мәскәүдә бар реставрация факультетлары. Ул реставрация факультетында укый торган яшьләр, уллар, картлар, алар барсы да белмим, анда 10-15 әйтик Рембрандт шикелле ясый ала. Һәм син аны Рембрандттан берничә аера алмаячаксың ул копияны. Ләкин ул копия. Димәк, кешелек инде шул хәтле алга китте бу формаларны аңлауда, аңа инде хәзер кызык түгел. Кызык түгел инде хәзер Шекспирча сонет язарга. Кызык түгел инде хәзер менә Бакыяга кебек ясарга. Чөнки Бакыяга ясаган бит инде аны. Без хәзер алга таба атларга тиеш. Юк, кешелек үзенең форма белән эшләүдә осталыгын югалтмады. Бары тик бу ниндидер табигый алга китү һәм киләсе буын инкар итәчәк инде бу формаларны, инде бу кагыйдәләрне. Һәм сәнгать шулай бара. Һәрбер яңа буын, алдан килгән буын белән бәхәстә һәм аны инкар итүгә таяна. Син әйтәсең, әбием биюләрне аңламый. Минем улым да миңа бер көнне әйтә, минем биюемә карап, бу биюм инде ди. Минем 6 яшьлек булды. Бу бит каляка-маляка ди. Миңа бу зур комплимент. Мин каляка-малякага омтылам. Син әйтәсең, татар театры ул нормаль театр, а театр нормаль булырга тиеш түгел. Хәзер яхшы татар театры бармы? Яхшы ул нормаль. Инде шул тирә. Юк, әйтәм дә синең өчен кызыклы дип тыелган. Барбер спектакльне яхшы һәм яхшы түгелгә бүлү дөрес түгел һәм синең өчен яхшы булуы минем өчен яхшы булмаска мөмкин. Синең өчен кызыклы дип тыелган, иҗатчы буларак һәм тамашачы буларак. Әлегә күрмәдем. Кара, бар уңышлы спектакльләр, бар яхшы куелган спектакльләр. Әйдә яхшы менә режиссура ягыннан яхшы дип алыйк. Менә хәзер әйдә алыйк эш театрны. Нормальный, име? Нормаль. Ул теге сәнгатьтә яңа сүз әйтми, ләкин ул иске формаларны яхшы үзләштергән һәм шул формаларны һәм шул коралларны яхшы кулланып, тамашачы карардай спектакльләр ясаучылар турында сөйләшәбез. Яхшы, әйдә шулай сөйләшик. Шулай дип бигрәк бетереп ташладың да. Юк, бетермәдем, нишләп? Хәзер алар турында әйтергә дә күп сүз булачак. Белмим, алар аны аңлап эшләр дип уйлыйм. Әйдә Кариев театры, Тинчурин театры һәм Камал театры. Менә кызганыч ки, Тинчурин театрында мин соңгы караган әйберем җилкәнсезләр иде, Туфан Мамединовның. Күптән булды менә. Ну, менә шулай вакыт юк, кызганыч. Һәм бу шул спектакльләр рәтенә керә. Ул яхшы спектакль, яхшы куелган, анда форма, мәгънә барсы да яхшы. Кариев театрында күптән булмадым, кызганыч ки, гәрчә аларның уңышлары турында мин ишетеп киләм. Анда Тимур Кулов бик уңышлы куйган диләр, Илсур Казакбаев бик уңышлы спектакльләр куйган диләр. Ләкин кызганыч ки, әлегә мин аларны үз күзем белән күрмәдем, шуңа күрә фикер йөртә алмыйм. Камал театрында миңа бик ошый Айдар Забаровның иҗаты. Мин дә аның бүтән спектакльләрен күрмәдем, ләкин мин күргәне Тормышмы бу, Хушавылым, Көл, Агылада булыплар. Ну, ул инде бүтәннәй күптәнге спектакль. Менә Тукай Казанга кайткан, менә 5-ен атадым, шуның 4-се бик әйбәт. Кайсы әйбәт түгел? Ну, минемчә Тукай Казанга кайткан әзрәк ашыгып куелган. Ну, Айдар уңышлы режиссер булгач, аның эше күп. Һәм эше күп булгач, ул әзрәк сыйфатка тәэсир итә кебек. Мин аңа бу турда үзенә әйттем. Шуңа күрә хәзер минем ул турда әйтергә, сөйләргә хокукым бар. Син әйтәсең, үпкәләтмибезме без аларны? Минемчә бу үпкәләтү түгел. Бу комплимент, бу мактау. Алар театрга эшләргә керәләр икән, алар аңлыйлар миңа калса системаны һәм һәр театрның үз таләпләрен, һәм алар инде менә бу таләпләрдә, бу системада ниндидер менә шундый яхшы әйберләр куя алалар икән, барыбер без аңлыйбыз, теге теләсә кайсы спектакльне куеп булмый, теләсә кайсы әсәрдән.
Аның бары бер кагыйдәсе бар. Әле заманасы да бар. Заманасы да бар. Сен әйткәнең бар, халык һәм классик биюләр ул үлгән музей сәнгате дип. Нәрсә әйтергә теләгән идең бу сүз белән? Сәнгать ул тере нәрсә. Ул бәхәсле нәрсә. Ул һәр вакыт, мин баягы әйткәнемчә, һәр вакыт яңа буын, алдан килгән буын белән бәхәстә. Ул аны яратмый, хөрмәт итми дигән сүз түгел. Менә Бакый аганың әгәр дә күз алдына китерик, берәр талантлы шәкерте булса, ул аның белән бәхәскә керер иде. Ул талантсыз булса, сәләтсез булса, ул аның белән бәхәскә кермәс, ул нәрсә әйткән шуны гына эшләр иде. Талантлы шәкерт ул һәр вакыт үзенең остазы белән ниндидер мәгънәви бәхәскә керә. Классик балетта менә Пятипа куйган, әле ул революция хәтле. Аннан соң инде научно-технический прогресс булган, революция булган, беренче бөтен дөнья сугышы булган, икенче бөтен дөнья сугышы булган, репрессиялар булган, күп нәрсә үзгәргән. Аның балеты ничек куелган, шундый тора музейда. Ул музей. Бәлки аның мәгънәсе шундадыр. Бәлки шундадыр. Халык биюләре? Халык биюләре безнең илдә алар бик нык нигезләнгән классик биюгә. Шуңа күрә алар абыйлы энеле кебек. Әмма татар биюләрен алыр. Хәзер бит төрле стилизациялар бар, һәм төрле шулай перформанслар ясыйлар, мәсәлән, импровизация кырылган. Биюче булып өлгергән безнең яшьләребез, алар барыбер классик белән шөгыльләнеп әзерләнгән, һәм син аны чыгарып атыр өчен тагы шул берничә ел шөгыльләнмәскә тиеш. Яки онда икеләтә эшләмәс өчен яңадан ниндидер башка система уйлап табырга, мәсәлән, 11 яшьтән балаларны җыясың, һәм алар шөгыльләнәләр халык бию белән, классикага нигезләнгән түгел. Менә фольклор экспедициялардан кайткан халык бию белән, һәм анда үзгәрергә тиеш принциплар. Биючеләр теле белән әйтсәк, бар безнең тәнебездә центрлар, бар безнең кендек тирәсендәге центр, бар күкрәк тирәсендә центр, бар баш центр һәм аяклар мәсәлән. Менә классик балетка корылган халык биюләре һәм классик балет үзе монда центр. Әшил халык биюенең центры монда. Шуңа күрә менә әгәр дә шул борма хәрәкәтләрен, шул хәрәкәтләрне без башка центр белән, башка тән белән эшли башласак, әйтик, көрәшче тәне белән. Чөнки менә көрәшчеләрдә ул юк, көрәшчеләргә центрны монда күтәрергә кирәкми. Чөнки алар көрәшкәндә күргәнегез бардыр. Менә әгәр дә без шундый система уйлап тапсак, 11 яшьлек балаларны шундый бию мәктәбенә җыеп, аларга көрәш белән халык биюләре өйрәтсәк, классикасыз менә үсәчәк яңа буын, бәлки яңа тере бию барлыкка киләчәк. Һәм безнең тапшырыбызда шундый традиция бар. Без үзебезнең тамашачыларыбызга бүләк калдырабыз. Тегеләргә безгә килгән кунаклар аларга бүләк калдыралар. Бүген без нәрсә бүләк итәбез? Минем бүләк итәсем килә, Моң театр мәйданчыгында бара торган спектакльләрнең берсенә 2 билет. Миңа калса бик шәп бүләк, бәлки менә тапкан кеше әле бер кайчанда булганны да юктыр әлеге мәйданчыкта, һәм миңа калса танышу өчен менә дигән мөмкинлек. Мөштәри урамы 14-нче йорт янында, бу инде безнең Татарстан язучылар берлеге бинасы, һәм гадәттә монда капкалар ачык. Шуңа күрә без әлеге бинаның ишек алдында качырырга булдык. Сез керәсез дә, уң ягыгызда сезнең менә кечерәк шундый капка була, һәм ул капка янында качырабыз. Сиңа бирәм. Менә җәй көне чәчәкләр үсә монда. Кыш көне Моң театр мәйданчыгына билетлар үсә. Без язучылар берлегенең бинасында. Бу урынны ничек сайлаганыңны миңа калса әйтә алам. Әйт. Әтиең белән кичкенә вакытта монда еш йөргәнсеңдер инде. Дөрес шулай. Балачакта монда еш киләдер әти белән. Әтиләр анда сөйләшеп утырганда, мин шушы коридорларда бик озак вакыт уздырган кебек истә калган. Әтиң турында да сөйләшеп китәсе килә. Сиңа бик еш әтиң белән бәйле сораулар бирәләр. Һәм күбрәк инде шул теге фамилия белән бәйле һәм шул фамилия белән бәйле булган җаваплылык турында.
Ләкин минем башкача сорыйсы килә, менә әтиең нинди иде, менә синең балачак күзлеге аша? Тәрбия ягыннан ул ничектер шундый бик иркен формада, чәй эчкәндә, ашаганда, бергә сәяхәт иткәндә, табигатькә чыкканда, төрле хикәяләр, төрле шәхесләр турында сүзләр ишетелә иде. Шул булган инде тәрбия. Кешеләр читтән әтине бик кырыс итеп күрәләр дип уйлыйм. Менә миңа да шулай дигән ниндидер, миңа калса, сезне менә көчле тотканнар дип уйлаган идем мин. Дөрестән алай түгел. Безнең гаиләдә бик күп иде иркенлек. Без иркенлек турында бүген сөйләшәбез икән инде. Ул гаиләдән килә беренче чиратта. Бездә, мәсәлән, ашыйсың килмәсә ашамыйсың, укыйсың килмәсә укымыйсың, берәр түгәрәккә йөрисең килмәсә йөрмисең, йөрисең килсә йөрисең. Бездә ул яктан бик шундый демократичный мөхит. Балачак минем күңелдә бик рәхәт шак булып истә калган. Гәрчә инде анда авыр заманалар булган, 90-нчы елларга туры килә инде балачак. Ләкин минем күңелдә ул ничектер кызыклы, ниндидер безнең кичкенә генә булса да, ләкин җылы һәм матур фатирыбыз бар иде ул вакытта Зорге урамында. Андагы пластинка тыңлаганнар истә калган. Әтинең төрле хикәяләре, аның төрле кызык әйберләре бик күп иде һәр вакыт. Тышканы бар иде, ул үзе иске оек баштан ясалган һәм ул тышканны терелтә беләдер, курайлар, гармуннар тулы иде, кубызлар һәм әлбәттә бик күп иде китаплар. Менә шундый ниндидер иҗади, ләкин иркен һәм рәхәт шак булып истә калган. Һәм син сөйлисең, хәзер туганнан ук синең ниндидер шул иҗатка юнәлүең билгеле булган кебек. Синең дә, Байбулатның да, менә синең ул иҗатка килүең, менә шул гаиләдән башлангандыр дип уйлыйсыңмы? Һәм ни өчен язучылык, менә ниндидер шул якка сине тартмадымы? Күрәсең, минем холкым шундый инде, теге утырып, язып, интеллектуаль хезмәт кенә башкара торган түгел инде минем холык. Миңа физик хезмәт тә кирәк, миңа тирләп, арып, кызарып, пешеп эшли торган эштә кирәк булгандыр, күрәсең. Һәм инде бая әйткәнемчә, Эрмитаж бакчасында әйттем, бугай әти миңа 11 яшь тулгач, миңа шундый сайларга мөмкинлек бирде. Беренче юл инде ул татар-төрек лицей, анда әлбәттә интеллектуаль хезмәт. Анда укырга, телләр өйрәнергә кирәк, бик күп эшләре, шундый интеллектуаль хезмәт юлы белән китәр идем, шуны сайлаган булсам. Икенче юл, капма каршы юл, ул инде балет, хәрәкәт. Мин шул юлны сайладым, һәм бердә укымыйм, һәм ул инде әтинең бик зур зирәклеге, 11 яшьлек балага инде сиңа улым һөнәр сайларга кирәк дип әйтүе, ул бик бер яктан бик иртә кебек әле. Бер яктан бик иртә, икенче яктан ул миңа шундый нык терәк булды тормышта. Мәсәлән, минем яшьтәшләрем мәктәпне укып бетергәндә, кая керергә белмичә азапланып йөргәндә, минем инде һөнәрем бар иде, мин инде алар укырга кергәндә, мин инде эшкә кердем. Мин инде театрда эшли башладым 19 яшымда. Шуңа күрә миңа калса ул бик кызык модель. Ул сине азат итә сайлаудан, чөнки 18 яшьтә аңлап бетерү кыен. Миңа ниндидер шундый сайлау булдымы? Аңа бераз соңрак күрәсең, ул сайлау мөмкинлеген биргәннәр. Ул башта инглиз мәктәбендә, 18-нче мәктәптә укыды. Һәм инде 8-нче сыйныфка киткәндә ул мин укыган училищега, балет мәктәбенә, ләкин халык биюләре бүлегенә укырга керде. Һәм минемчә ул да аңа бик файдалы булды дип уйлыйм. Гәрчә ул бию юлыннан китмәсә дә, барыбер аннан кеше ясады. Менә син үзең нинди әти? Белмим, аны бик кыен әйтергә инде. Мин теге объектив әйтә алмамдыр үзем турында. Юк, менә син еш ырышасыңмы балаларны мәсәлән? Булгалы инде, ләкин мин әйтмәс идем, еш ырышамдыр дип. Барыбер менә әти-әнидән күчкән модель минем күңелемдә. Анда бездә иркенлек күбрәк дип беләм. Менә мин әйттем бит, Рабит абый миңа ниндидер бик кырыс әти кебек күренәдер. Ә син миңа киресенчә бик теге күпне рөхсәт итә торган әти кебек күренәсең. Алайда бездә ниндидер дисциплина, шөгыльләнү дигән әйберләр бар инде. Исемнәре бик кызыклы. Төрки исемнәр, Туран, Ирхан. Мәгънәсе буенча сайладың.
сайладыгыз? Безнең берничә шундый эзләү шартлары бар иде. Беренчесе ул без төрки исемнәргә омтылдык. Чөнки минем хатыным керәшен. Керәшеннәр алар гарәп мәдәнияте йогынтысыннан иркенрәк. Шуңа күрә без инде шундый урталыкны сайлар өчен гарәп исемнәр түгел, төрки исемнәр сайларга булдык. Бу беренче шарт иде. Икенче шарт исемнәрнең нинди телдә дә әзме күпме бер төрле яңгыравы. Ниндидер кешеләр белән илһамланып түгелме? Ансы да булды. Безнең менә шундый бер лайфхак бар. Без исем эзләгәндә без социаль челтәрләргә кереп фин татарларын, Америка татарларын карыйдырык. Чөнки алар бит инде анда революцияга хәтле киткән кешеләр аларда безнең борынгы матур исемнәр күбрәк саклангандыр кебек. Мәсәлән, Ирхан кушканда без Ирхан Низаметдин, Ирхан абыйны күз алдында тотып куштык. Финляндиядә яшәүче татар. Туран инде анда Туран апакай дигән кеше бар Америкада. Шулардан мисал итеп, шулардан үрнәк алып, Байбулат исеменең дә тарихы шундый бит. Анда Финляндиядә яшәүче татарларның бер гаилә исемнәре, фамилиялары Байбулат. Ләкин аларның малайлары тумаган, гел кызлар гына туган. Шуңа күрә инде фамилиялары юкка чыгачак инде. Әти әйткән булган, икенче балам малай туса, мин аңа Байбулат исеме кушам дип, шул Байбулат гаиләсенә атап кушылган исем Байбулатның. Шәп. Тагын иҗатка кире кайтасы килә. Минем бер генә сорауым калды иҗат белән бәйле. Син менә әйтәсең, кеше аңларга мөмкин иҗатны, аңламаска мөмкин, һәм бу нормаль күренеш. Ул ошатырга мөмкин, һәм ошатмаска мөмкин. Критиклар турында син шулай әйтәсең, мәсәлән, критик язган сүз әлбәттә 100% дөрес дигән сүз түгел, һәм гадәттә безнең Татарстанда көчле критиклар да юк дип. Алайса, син үзеңнең иҗатыңны ничек бәялисең? Эш процессы. Мин результатка бик карамыйм. Мин эш процессына карарга тырышам. Әгәр дә процесс миңа ошый икән, миңа инде аның нәтиҗәсе бик мөһим түгел. Әгәр дә ул эш процессында мин ниндидер яңа белем алам икән, әгәр дә мин яңа кешеләр белән аралашып ниндидер кызыклы мөнәсәбәтләр туа икән, яки ниндидер кызыклы энергия, ниндидер кызыклы хисләр шул процесс вакытында туса, минем өчен ул яхшы процесс. Чөнки без әгәр дә нәтиҗә турында уйлый башласак, ул безне алып килә бары тик депрессиягә гына. Чөнки нәтиҗә ул киләчәк. Без һаман киләчәк белән яшәп, бүгенге көнне югалтабыз. Бүгенге көн ул процесс, менә хәзер репетиция вакытында синең белән минем арада нинди мөнәсәбәтләр, нинди вазгыять туа, менә шунысы мөһим. Әгәр дә ул процесс яхшы булса, процесс кайгырта нәтиҗәне. Мин кайгыртам процессны. Нәтиҗәне кайгырта процесс. Ләкин без мирас турында, ниндидер киләчәк буын турында сөйләшәбез икән, барыбер бит мәсәлән, андай максат бар икән, ул вакытта бит аның нәтиҗәсе истә тотылачак. Мин андай зур максат куймыйм үземә. Тарихта калырмын дип, мине анда театр тарихында минем әсәрләремне өйрәнерләр дигән мин андай максат куймыйм. Ул минем эш түгел инде. Нинди максат куясың? Мин менә бүгенге көннең процессын, ниндидер белем алуны дәвам итәргә, үз үсешне дәвам итәргә, һәм бәлки минем янымда, минем тирәдә булган команданы илһамландырырга, шундый максат. Тормыш девизы бармы нинди дә булса? Мин эшләгән эшләр кешелеккә һәм жан ияләренә бәхет китерсен иде дип, мин шулай ниятымны көненә берничә тапкыр барлап торырга тырышам. Син бер кайчан да мин бу эшне эшләмим, яисә мондай адымга бармыйм. Бу шулай ук ниндидер темаларга бәлки кагылышлыдыр. Ниндидер менә юк дип әйткән катгый ниндидер кагыйдәләрең бармы? Ничек рәхимсезлекне яки ниндидер усаллыкны пропагандалауда минем катнашасым килми. Бик зур рәхмәт сиңа.
әлеге әңгәмә өчен. Менә без яңа ел алдыннан очраштык һәм миңа калса бик җылы сөйләшү булып чыкты. Миңа да бик ошады, бик мәгънәле һәм кызыклы сораулар булды. Рәхмәт, бу иң зур комплимент.